Қалабыздың 17-нче дөйем білім беру мәктәбендә 127 бала білім ала. Күрше Скворчиха, Кинекә, Юлдаш, Алакай авылдарынан барлығы 26 бала 2 мәктәп автобусында йөртелә. 2 аҙналық каникулдан һуң ауыру сәбәпле 5 бала укырга килмәгән. Балаларды бүгін қаршы алдық. Антиковид саралар үткәрәбез. Кергәндә иртәнге фильтр үткәрәбез. Балалардың температураһын үлчәйбез. Дезинфекция саралары үткәрәбез һәм дәрескә озатабыз. Иртәнге фильтр вакытында, әгәр балаларның температураһы бар икәнлеге билдәле булһа, ул туралы ата-әсәләренә, шулай ук отдел образованиега һәм Роспотребнадзорга хәбәр итәргә тиешбез. Иртәнсәк балаларды 2 ишектән, төп һәм запас ишектердән каршы алалар. Кабинеттарда һаваны зарарсызландыру корылмалары куелган. Тәнәфес вакытында бүлмәләр илләтелә. Мәктәптә 11 укытучы эшләй. Уларның барыһы ла вакцина яһаткан. Дәресләр 45 минут үткәрелә. Ашханала туклану 2нче дәрестән һуң башланып, 6нчы дәрестән һуң тамамлана. Тәнәфестәр 20 минут. Ашханала бер өтәл артында 2 бала туклана, 1,5 метр социаль дистанция хаклана. Мәктәп коллективы укучылар тарафынан ковидтан барлык хаклану саралары түвәл үтәлә. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары.